Мин бит сине беренче сыйныфта укыганда ук ярата идем. Бер парта артында утыру бәхете миңа тимәде. Әмма ләкин синең белән бер сыйныфта укуыма мин бик шат идем. Сине күрер өчен каникуллар тизрәк үтеп китсеннәр дип хыяллана торган идем. Бу хәбәрне урта мәктәпне тәмамлаганга 35 ел булды дигәндә сабакташым Айраттан ишеттем. Бер яктан карасаң кызык, икенче яктан карасаң кызганыч та булды моны ишетү. Күпме еллар буена саклап йөрткән сер йомгагы сүтелеп китте. Кап-кара, шомырт төсендәге күзле, кара кускыл чәчле, энҗе кебек тезелеп киткән ап-ак тешле, һәрчак елмаеп кына торган сабакташым ничә еллар буе миңа гашыйк булып йөргән. Ә мин шуны сизмәгәнмен. Нигә шул чакта ачмадың соң серләреңне? Дип сорагач, ул кыенсынып кына: Мин бик кыюсыз идем, базнат итмәдем, дип җавап бирде. Эх, бу кыюсызлык, әле ачылып та бетеп өлгермичә, үзеп алынган чәчәк кебек, әйтелмәгән мөхәббәт сүзләре күпме язмышларны үзгәртә торган көч. Әгәр дә шул вакытта аз гына кыюрак булып, үзенең хисләрен миңа ачып салса, нинди язмыш көткән булыр иде икән безне? Билгесез. Мәктәп елларында нишләптер минем егетләр турында уйларга, мөхәббәт хисләренә бирелергә, хатлар язышырга вакыт та булмады дисем, һич ялгыш булмас. Шулай да 9-нчы сыйныфта укыган чакта күрше авылдан Илшат исемле егет мине охшатып йөргәнен сизә идем. Матур, көчле, дулкынланыбрак торган кап-кара чәчле, йомшак күңелле, талантлы егет. Хәтерлим, кызлар белән җыелышып, озын тәнәфес вакытында биргә йөренә идек. Ул кыюсыз гына, оялчан карашын түбәнгә юнәлткән килеш, өздереп гармунда уйный иде. Эх, гармун моңнары, кемнең генә күңелләрен җилкендермәде икән, кемнәрне генә әсир итмәде икән гармунчы дустым. Тик ул гына берсенә дә карамады, берсе белән дә очрашмады. Мине дә читтән генә яратып йөрде бугай. Вакыт узу белән өйләнеп тә карады. Тик яши алмадылар, аерылыштылар. Хәзер инде гармунчы дустымны сагынып кына искә аласы калды. Күптән түгел фаҗигале рәвештә вафат булды. Бер туган апасы: ул сине гомер буена яратты, сине оныта алмады, диде. Аянычлы язмыш. Кем белә, бу хәлгә дә кыюсызлык гаепле микән? Еллар үтә торды. Институтта укыган чакта мөхәббәтемне очраттым. Беренче күрүдән үк бер-беребезгә гашыйк булдык. Күп тә үтми өйләнештек. Мөхәббәт җимешләребез булып, бер-бер артлы 2 балабыз туды. Матур яшәдек. Бәхетле гаилә булып. Безгә карап сокланмаган кеше булмагандыр ул. Тик халык әйтмешли, үтә кызыл тиз уңа. Безнең күкне дә кара болыт каплады. Ничек тиз кавышканбыз, шулай ук яшен тизлеге белән
бәллүр савыт кебек шелпәрәмә килде безнең язмышлар. Мин сине яратам, синсез яши алмыйм, дип әйтергә кыймадым. Ә ул яңгылыштым. Гафу ит мине, зинһар өчен, дип әйтә алмады. Кыюсызлык. Ничек кенә булмасын, кеше бу дөньяга бәхетле булыр өчен туа. Һәркемнең язмышы да үзе кулында. Әгәр дә Ходай кушкан юлдан тайпылып, хаталар эшли икән, моңа тик үзе генә гаепле. Соңгы елларда шушындый уйлар күңелемә тынычлык бирми. Үземне бәхетсезмен дип әйтә алмыйм. Исән именмен, балаларым, алтын багыналарым, әнием дип кенә өзелеп торалар. Һәр вакыт ярдәмгә килүче, кайгыны да, шатлыкны да уртаклаша алырдай туганнарым, дусларым бар. Менә дигән эшем бар, өстәлемдә ашым бар, абруем бар. Кулдан килмәгән эш юк кебек, кайда барсам да сүзем үтә. Бер яктан карасам, мин бәхетле. Ә икенче яктан карасам, тормыш арбасын сикәлтәле юллар буйлап тартучы ялгыз кеше бәхетле була ала микән ул? Алай дисәм, ир белән торып та үзләрен бәхетсез туйган хатын-кызлар җитәрлек. Әллә бәхет аязлы болытлы көн кебек гел генә үзгәреп тора микән ул? Үзен бәхетле итеп тоючылар гына бәхетле микән әллә? Кыюлык ярты бәхет диләр. Бәлки барыбызга да бераз кыюрак булыргадыр. Бәлки мин бәхетле дип әйтергә кирәктер. Шуңа ышанырга, Ходай биргәненә сөенеп, кушканнарын үтәп, тыелганнарыннан тыелып яшәргә кирәктер. Тулы бәхет, минем уйлавымча, мөхәббәт хисләрендә янып, аны вакламыйча тормыш азагына кадәр саклау, пар канатлы булып, бер-береңне яратып, шатлыкларны да, кайгыларны да уртаклашып, балалар үстереп, яраткан эшең булып, тормыштан ләззәт табып, күңел тынычлыгы белән, болыт арасынан сузылып чыккан кояш нурдай өмет белән яшәү. Үзе бер бәхеттер ул. Тик моның өчен кыюрак булырга кирәк.